Рүзел Михажев белән музейның экспозиция залында оештырылган кичә үзенең җылылыгы, ихласлылыгы белән истә калырмаган. Туган җирен, ватанын бөтен барлыгы белән яраткан яшь шагыйрьнең тормыш юлы һәм иҗатын төрле яктан ачты шигырь сөючеләр. İşittik kamera kildik, ama ki yoluna mınaklık kilometre bolsa da kildik. Şol xatla kiloga şol xatla şotmu. Şunday kişiler bolsa avullar yaşar hele, Müslim rayonun tağında kötəreler dip sanıp qalan. Bunday jigitler köbürək bolsa ne? Toğda mana şu ili gözünə üstündə mana tırış şunday jigitlerini yaratam. Avulunu yaratqan tim böyle şunday kişilerni. Rüzerovi benim için şın zururluk, örnek şəxs, özünün avulunun patriotu. Mina qarab sıqlanam. Hareketlerinde şok kataman şekilli kişi yok. Şundan da şunday bir şəxs, özüne göre bir şəxs, nersege tutunsa da olanı başqarıp çıkacak. Район мәдәният йорты режиссеры Синария Барова алып барган кичә викторина белән башланды. Шираның «Әйдә әле чын күңелдән сөйләшик» дип аталган өлешендә Рүзәлнең бала чак, үсмер чак истәлекләре, авылдашы Синара ханым, беренче укытучысы Энҗи Галимова, гимназиядә укыганда сыйныф җитәкчесе булып эшләгән Зөлфирә Шәңгәрәеваның истәлекләре белән үрелеп барды. Рүзәл минем класста укыган укучы, мин аның класс җитәкчесе. Рүзәлне мен бу дөньяга mucizeler turu için kilyen şahıstır diye uyluyum. Bizim klaska, o gimnaziyanın 10. klasına kildi. Hem indi kuyaş gibi klaska kilip kirdi, hem kuyaş klasta şunday uңай, motor, işkirsiz, şunday muhit urnaştırdı. Кичәнең буеннан буена Рүзәлнең җырлары яңгырады. Соңыннан автор үзенең шигырьләрен укыды. Махсус операция барган җирләрдә күргәннәре, кичергәннәре белән уртаклашты. Яшьләргә үзенең киңәшләрен бирде. Кул тамгалы китапларын бүләк итте. Менә бик сагынларын басып кайттым үземнең ягыма. Һәм менә Синара пашындай мотор җылы очрашу оештырды. Өлкәннәребез дә бик күп килгән. Мәктәп укучылары читтә йөргәндә бик нык сагындыра һәм гомерне үткәнен бик нык аңлыйм. Монда кайткачтан сабыйлар үскәннәр, өлкәннәр картайганнар һәм теге берсендә югалтасы килми, һәрберсенең күзенә карап шайрахат итеп сөйләшәсе килә. Бер күрешү үзе бер гомер. Шигъри җанлы халкым белән очраштык әле бер, дип язып чыкты Рүзәл үзенең социаль җилтәрләрдәге сәхифәләрендә әлеге очрашу турында. Халык гаме белән янып яшәүче Рүзәлнең илһам чишмәсе саекмасын дип телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.